Мәсәлән, быйыл мин диңгезгә бардым, Конрад Бергин штабка хыялым өчен башты. Диңгез буенча ахын. Шунда язылган шигырны да, шуннан кайткач язылган шигырны да, сезгә күрсәтергә телим, күрсәтсегез. Калмадылар шит якта. Утырып, уйлар уйларга дип, ыштым диңгез буена. Тик арына алмадым шул. Кире кайтты барсы да. Ярларга ташлап карадым, дулкыннар арасына. Алар кире күтәрелде. Берсе дә шул батмыйча. Үземнән качып булмады. Жылы якка ышып та. Миемдә бит кем дә кабат. Шулык уйлар яңарам.